Türkiye boşqası Ankara'da 13 saat İsəmsiz məxtərəm tanışır. Bugün 2025 yılının 17 may şinbəkin. Siz turdan tur efirdə Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindəki topşarını tanıysınız. Bizim proqramma 16 metrli qısqa dolqunun 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңla қушамтасынан Voice of Turkey, What East Radio kanalынан топшылы. Топшыбыздың бүгінгі чаралышында сыңғы хабарлардан соң 1000 yıllıqның бірінші череге программасы білен қызықлы темалар язмасын тәқдим етербіз. Türkiye Ovazı dolqunlarında саңғы хабарлар. Башта кайбер хабарлар кыскача. Россия һәм Украина Истанбулда критик сөйләшүләр үткәрде. АКШ Газадан Ливиягә депортация планын бәяли. Дөнья Корея лидеры сугышка әзерләнергә чакырды. Хәзер булар һәм башка хабарлар турында тулырак мәгълүмат. Россия һәм Украина рәсмиләре Истанбулда турыдан-туры сөйләшүләр 3нче елда һәм әйтелгәннәргә караганда яхшы нәтиҗәләр белән китте. Россия вәкиле Кирилл Дмитриев хәзергә кадәрге иң зур әсир алмашуы мәсьәләсендә килешүләрен һәм үтәлә алыначак утны туктату вариантларын карап чыгуларын әйтте. Türkiye Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның тынычлыкны урнаштыру форсаты буларак бәяләгән сөйләшүләрдә төп арадашчы ролен үз өстенә алды. Узанатны буе Türkiye 6 төрле глобаль кризис мәсьәләсенең үзәгендә булса, Илбаша Эрдоган арадашчылык, хәрби адым яки дипломатия юлы белән илне тынычлык, сугыш һәм глобаль тәртип бәхәсләрендә төп актерга әйләнде. Авырлыклар дәвам итсә дә, дипломатия интенсив булган бу атнада стратегик бәйсезлек, региональ лидерлык һәм глобаль активлык мәсьәләләрендә Анкараның үсеш алган тышкы сәясәт доктринасы турында күзаллау тәкъдим ителде. Эрдоган төрле фронтлардагы ролен аңлаткан булса, Türkiye дөнья күләм йогынтыга ия урта көч буларак ышанычлы адымнары белән алга бара. Украина, Россия һәм АКШ арасындагы сөйләшүләрдән ПКК террор оешмасының таркалуына кадәр Türkiye бары тик региональ йогынтысын гына түгел, бер үк вакытта глобаль мәгънәдә көч коралы буларак арткан ролен дә күрсәтте. Атнаның иң күп игътибарны җәлеп иткән вакыйгасы Украина, Россия һәм АКШтан югары дәрәҗәле вәкилләрнең Украинадагы берлешләрне бетерү өчен Истанбулда очрашуының игълан ителүе булды. Әлегә отны туктату игълан ителмәгән булса да, югары дәрәҗәле сөйләшүләрнең Төркиядә үткәрелү карары Анкараның сугышның беренче көннәреннән бирле Көнчыгыш белән Көнбатыш арасында тарафсыз җиңеләйтүче буларак казанган ышанычлыгына басмасы. Шул вакытта Төркиянең милли иминлеге җәһәтеннән иң мөһим уңышларыннан берсе дүшәмбе көнне ПКК террор оешмасының рәсми рәвештә таркатылуын һәм корал ташлавын игълан итү иде. Бу Төркиянең еллар буе алып барган террорчылыкка каршы көрәш кампаниясында тарихи бурылыш нуктасы буларак бәяләнде. Террор оешмасының таркалуы Төркиянең хәрби модернизациясе, Төркиянең үзендә эшләп чыгарылган кешесез һава аппаратлары белән киңәйтелгән күзәтү һәм Көньяк-Көнчыгыш вилаятларына салынган икътисади һәм социаль инвестицияләрне берләштергән уңышлы стратегиясына бәйле булуы әйтелде. Бу алгарыш Көнбатыш хөкүмәтләре тарафыннан тынлык белән каршыланган булса, Төркияне тынычлык һәм тотрыклык өчен зур җиңү буларак котлануына басым ясалды. Төркия Илбаша идарәсенең элемтә башлыгы Фахреттин Алтун Türkiye bugün hem төбәгебездә һәм дә глобаль дәрәҗәдә ышанычлы арадашчы һәм тынычлык дипломатиясының әйтеп баручы яклаучысы буларак үзен күрсәтә. Тынычлык, гаделлек һәм тотрыклык өчен армый-талмый эшләвебезне дәвам итәчәкбез дип әйтте. Элемтә башлыгы Алтун социаль медиа аккаунтыннан Төркиянең тынычлык дипломатиясына кагылышлы инглизчә язма белән уртаклашты.
Төркиянең кризисларның уртасында бары тик тарафларны гына түгел, бер үк вакытта күңелләрне дә берләштерүгенә басмасучы алтын, без тынычлык өчен кулыбызны сузабыз, өметне үстерәбез һәм шешелешкә өлеш кертәбез. Илбашыбыз Рәҗәп Тайип Эрдоганның тәвәккәл һәм алдан күрүчән лидерлыгында дипломатияне нигез итеп алган, ике яклы аңлаешка таянган һәм үзәгендә гаделлек булган тышкы сәясәт алып барабыз. Төркия бүген һәм төбәгебездә һәм дә глобаль дәрәҗәдә ышанычлы радашчы һәм тынычлык дипломатиясенең әйдәп баручы яклаучысы буларак үзен күрсәтә. Тынычлык, гаделлек һәм тотрыклык өчен армый-талмый эшләвебезне дәвам итәчәкбез, дип билгеләп узды. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Төркия кул куйган 11 халыкара килешү Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоганның раслауыннан соң рәсми газетта басылды. Буның нигезендә 2024 елның 15 ноябрь көндә Бакыда имзаланган Төркия Җумһурияте хөкүмәте белән Азәрбайҗан Җумһурияте хөкүмәте арасында туризм хезмәттәшлеге килешүе расланды. Килешү тарафларның туризм өлкәсендәге хезмәттәшлекне ныгытуны һәм килешү кысаларындагы эшчәнлекнең дәүләтләрнең бәйләнешле кануннар җыелмасына ярашлы рәвештә алып барылуын максат итә. Төркия Җумһурияте хөкүмәте белән Азәрбайҗан Җумһурияте хөкүмәте арасында су һәм җир чыганакларының үстерелүен һәм яхшыртылуын күздә тотучы килешү белән ветеринарлык өлкәсендә хезмәттәшлек килешүне раслады. Шулай ук Төркиянең Албания, Алжир, Индонезия, Монголия, Намибия һәм Эстония белән аерым-аерым килешүләр дә расланды. АКШ Газадан Ливиягә депортация планын бәяле. NBC хәбәр иткәнчә, Трамп җитәкчелеге Газадан 1 миллионга кадәр фәлистинле тавыш чыгармыйча гына Ливиягә депортацияләүне күздә тоткан планны әзерли. Ливиянең качакларны кабул итүне бәрабәр узак вакыттан бирле туңдырылган миллиардлаган долларлык чыганагына ирешүнең тәэмин ителәчәге белдерелә. Трамп шушы фикерне яклап, Газаның коткарыла алынмаячак хәлдә булуын һәм азатлык төбәгенә әйләндерелүенең зарурлыгын әйтте. Берләшмә оешмасы һәм гарәп дәүләтләре бу тәкъдимне этник чистарту буларак гаепләде. Хамас рәсмиләре исә бу мәсьәләдә бернинди сөйләшү булмавын белдереп, фәлистинләрнең бер качанда үз җирләрен ташлап китмәячәгенә басма ясады. Дөнья Корея лидеры сугышка әзерләнергә чакырды. Атна буе Дөнья Корея һава көчләренең хәрби күнегүләрен турыдан-туры үзе җитәкләгән ил лидеры Ким Йонг-кун илләге бөтен хәрби берлекләргә яңа очырны ачып җибәрәчәк сугышка әзер булу буйрыгын бирде. Дәүләт медиасы Русиядә эшләп чыгарылган һавадан һавага ракета җибәрүче МиГ-29ның сүрәтләрен җиткерде. Бу Кимнең соңгы чордагы ракета сынауларыннан танк эшханаларына кадәр җәелгән бер төркем хәрби тикшерүләр сериясенең соңгысы. Дөнья Корея моннан тыш АКШның террорчылыкка каршы көрәштә хезмәттәшлек урнаштырмау турындагы гаепләүләренә кискен реакция күрсәтте. Трамп мигрант карары аркасында югары мәхкәмәне гаепләде. Америка Кушма Штатларында югары мәхкәмә җитәкчелеге Венесуэла мигрантларын гасырлык сугыш канунына нигезләнеп депортацияләү омтылышын тоткарлаганнан соң Трамп бик нык ачуланды. Мәхкәмәне мин сайланган эшне башкаруга рөхсәт бирмәүдә гаепләүче Трамп моны ил өчен начар һәм куркыныч көн буларак бәяләде. Мәхкәмә карарын аклау нигезләмәсе буларак мигрантларның үзләрен яклау мөмкинлегенең булмавын белдергән иде. Трамп исә бу карарның ил күләмендә җинаятьчеләрне иреккә җибәрәчәген алга сөрде.
Microsoft Израиль армиясын ясалма фәһем белән тәэмин итүен кабул итте. Америка Кушма Штатларының санак программасы белән тәэмин итүче Microsoft корпорациясе узак вакыттан соң Израиль армиясына болот һәм ясалма фәһем коралларын тәэмин итүен, бу коралларның күзәтү күрсәткечләренең эшкәртелүендә кулланылуын раслады. Ләкин бу технологияларның Газадагы геноцид сугышында кулланылуы турында дәлил таба алмауларын алга сөрде. Бу белдерү Associated Press агентлыгының 7 октябрьдән соң Израильнең хәрби ясалма фәһем операцияларындагы технология ролен документлаштыручы хәбәреннән соң ясалды. Кеше хукуклары төркемнәре бу системаларның нишанны билгеләүче барышларына ярдәм итүеннән һәм үтергеч хаталарга юл ачуыннан борчыла. Microsoft мәсьәлә белән бәйле эшкә тикшерү башаткан булса, детальләре әле дә билгесез. Шул вакытта белгечләр Microsoftка реакция күрсәткән төркемнәрдә киң таралган карашның хәзергә кадәр ясалганнарның җитәрсез булуы юнәлешендә булуын белдерә. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы документарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Исемегез сезнең турында нәрсә сөйли? Шәхесегезне формалаштырамы, өстенлекләрегезгә йогынты ясыймы, әллә бары ярлык кынамы? Исемнәрнең мәгънәсе һәм нәтиҗәсе бар. Эш форсатлары, тормыштагы карарлар һәм хәтта мөнәсәбәтләргә тәэсир итә ала. Тикшеренүләр исемнәрнең дөньяның безне ничек күрүендә һәм шул ук вакытта үзебезне ничек күрүебездә әһәмиятле роль уйнавын күрсәтә. Мин Эльмира Тайран һәм сез ТРТ Татарча подкастларын тыңлыйсыз. Без биредә ТРТ глобаль мәкаләләрен укыйбыз. Бу бүлемдә 2024 елның 17 октябрендә басылып чыккан "Исемегез тормыштагы өстенлекләрегезнең көзгесе, моны исбатлаучы дәлилләр бар" мәкаләсен җиткерәбез. Исемнәр шәхесебезнең төп өлешләреннән берсе һәм мәдәниятебезне, этник тамырларыбызны һәм хәтта социаль-икътисади үткәнебезне чагылдыра. Ата-аналар гадәттә яңа туган бәбәйләренә исем эзләгәндә авырсына. Моны иҗадилык тесты, индивидуальлек һәм шәхес үзенчәлекләреңне балаларың аша күрсәтү яисә якын кешенең хатирәсен саклау юлы итеп тә уйларга мөмкин. Тик күпләр бу сайлауның баланың киләчәген формалаштыра алуын белми. Эмили һәм Грег Лакиша һәм Жамалга караганда тагын да җиңелрәк эшкә алынамы дип аталучы бер эшчәнлек исемнәрнең эш форсатларына ничек тәэсир итүен тикшерде һәм кызганычка рухчылык нигезендә бу шулай булып чыкты. Тикшерүчеләр Марианна Бертран һәм Сенхил Мулланайтхан Чикаго белән Бостондагы эш бирүчеләргә меңнәрчә ялган резюме җибәреп эксперимент уздырды. Нәтиҗәдә ак тәнләргә хас исемнәргә Африка белән бәйле булганнарына караганда 50%-ка күбрәк җавап килде. Бу эксперимент ачы хакыйкатьне ачып сала. Бары исем генә дә эш базарында киртәләр тудыра ала. Моннан тыш ул ак тәнләргә хас исемгә ия булуның 8 еллык эш тәҗрибәсенә тәңгәл булуын күрсәтә. Тик бу бары мәшгульлек белән генә шикләнми, социаль бәйләнешләр һәм мөнәсәбәтләребезгә дә йогынты ясый. Белгечләр әйтүенчә, исемнәр безнең шәхесебезне кабул итүебезне формалаштыра. Таныш булмаган исемнәр читләшү хисе тудырырга мөмкин. Тискәре стереотиплар белән бәйле булганнары беренче тәэсирләргә һәм социаль бәйләнешләргә йогынты ясый ала. Номинатив детерминизм төшенчәсе кешеләрнең исемнәренә туры килүче һөнәрләргә тартылуларын алга сөрә. Психоанализга нигез салган Зигмунд Фрейдның фамилиясе күңелле холыклы кеше мәгънәсенә ия. Бу кеше хисләрен анализлаучы берәү өчен бик туры килә. Тик номинатив детерминизм белән барысы да килешми. Психолог Ури Симонсон монда чынлыкта яшерен эгоизмның эшкә җигелүен сөйли. Ягъни без үзебезгә охшаш нәрсәләргә аңсыз рәвештә тартылабыз. Ул кешеләрнең үз исемнәренә охшаш партнерларны, шәһәрләрне һәм хәтта һөнәрләрне сайларга омтылуын алга сөрә. Әйтик, эшчәнлектән күренгәнчә, кешеләрнең үз исемнәрендәге хәрефләр керүче шәһәрләргә күченү мөмкинлеге шактый югары. Мәсәлән, Денис исемле кешенең Денверга яисә Лаураның Лос-Анджелеска барып урнашуы шикелле. Моннан тыш кешеләр фамилияләре охшаш бере белән өйләнешергә һәвәсле.
2011 елда Германияда уздырылган бер тикшеренү модадан чыккан исемнәргә ия булуның очрашу турында килешү мөмкинлеген киметүен ачыклады. Модалы исемнәргә ия кешеләрнең сайлану мөмкинлеге тагын да югары. Бу исә үз-үзеңә ышаныч һәм хөрмәткә тәэсир итә. Тагын бер тикшеренү күрсәткәнчә, Синди яисә Шанталь шикелле тискәре кабул ителүче исемле кешеләрнең Мария яисә София шикелле тагын да уңай хис тудыручы исемле кешеләр белән чагыштырганда башкалардан ярдәм алуга ирешү мөмкинлеге түбән. Күбебез кушылган исемнәребез белән яшәргә мәҗбүр, тик яшь әтиәниләр берәүнең шәхесен тәүге көненнән формалаштыру көченә ия. Ә сез социаль яктан кабул ителүне арттыручы популяр исем сайлар идегезме? Юкса иҗадилек һәм индивидуальлекне күрсәтүче сирәк һәм охшашы булмаганнымы? Кайбер белгечләр уртадагы юлны киңәш итә. Иҗтимагый бәйләнешләр өчен танылган исем һәм шәхси куллану өчен махсус тәхәллүс. Ни генә булмасын, бер нәрсә ачык. Исемнәребез без уйлаганнан тагын да зуррак көчкә ия. Бу бүлекнең ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Подкаст ТРТ глобаль мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanıqızda. Мен еллыкның беренче ширеге. Израиль дәүләте төзелгән көн булган 1948 елның 14 майы Фәләстин халкы өчен бөек фәлакать көне, ягъни Накба буларак искә алына. Бу көнне Фәләстиндә Англия идарәсе тәмамлана һәм Израиль дәүләтенең төзелүе игълан ителә. Шул ук көнне 5 гарәп дәүләте Израильгә сугыш игълан итә. Беренче гарәп-Израиль сугышы нәтиҗәсендә Израиль белән беррәттән Иордания һәм Мисыр үз җирләрен киңәйтә. Төбәкнең төп хуҗалары булган фәләстинлеләр качак хәленә төшә. Һәр ел 15 май көнне Иорданның көнбатыш үзәнлегендә һәм Газа сызыгында яшәүчеләр башта булу белән бергә фәләстинлеләр Израиль дәүләтенең төзелүе һәм миллионнан артык фәләстинленең качакка әйләнүенә сәбәп булган үтерүләргә ризасызлык белдерү өчен урамнарга чыга. 1998 елда Ясир Арафат чакыруы белән үткәрелгән чараларда якынча 1 миллион фәләстинле катнаша. Израиль төзелгән көннән бирле якын көнчыгыштагы гарәп-Израиль тигезлеген саклаучы буларак күрсәтелгән Америка Кушма Штатлары Дональд Трампның беренче ил башы чорында тарихи адым ясап, 2018 елның 14 маенда илнең илчелеген Тель-Авив шәһәреннән Кудус шәһәренә күчерә. Бу карар Төркия һәм башка күп кенә күрше дәүләтләрдә ризасызлык тудыра. Фәләстинлеләр дә урамнарга чыгып АКШ җитәкчелегенә ризасызлык белдерә. Израиль иминле кешеләрнең ут ачуы нәтиҗәсендә араларында балалар да булган 60-тан артык фәләстинле һәлак була. Якынча 3000 кеше яралана. Бу вакыйгалардан соң 2023 елда Берләшкән Милләтләр Оешмасы бөек фәлакатьнең 75 еллыгында искә алу чарасы үткәрә. 2010 елның 17 майында Төркия һәм Бразилия арадашчылыгында әзерләнгән һәм Иранның атом төш программасына шикләү кертүне максат итеп куйган килешү башкала Тәһранда Төркия, Бразилия һәм Иран тышкы эшләр министрлары тарафыннан имзаланды. Килешүгә күрә Иранның 1200 килограммлык ураны энергия җитештерү өчен генә кулланылачак. Тагын да аз күләмдәге байытылган уранга алмаштырылачак, алмашу Төркиядә башкарылачак.
2017 елның 7 майында үткән сайлауларда Францияның яңа илбашы булып Эммануэль Макрон сайланды. Сайлауларның икенче турында радикаль милләтче Марин Ле Пенга каршы 66% тавыш җыеп җиңүгә ирешкән Макрон 14 май көнне вазифасын кабул итеп алды. Вазифасына керешкәндә Макрон 39 яшендә иде һәм Франция тарихында илбашы булып сайланган иң яшь кеше иде. Hindistanda 7 апрельдә башланган һәм 45 көн дәвам иткән гомум сайлау нәтиҗәләре 2014 елның 16 маенда игълан ителде һәм Нарендра Моди илнең яңа премьер-министры булды. Гомум башлыгы булган оппозициядагы Бхаратия Җаната партиясе белән Милли конгрессны калдырган һәм парламентта күпчелекне алган Моди соңрак катнашкан 2 гомум сайлауда да үз урынын саклап калды. Әмма 2024 елгы сайлауда тавышлары җитди кимеде. Вазифага килгән беренче дәвердә либераль икътисад сәясәте алып барган, тышкы сәясәттә АКШ һәм Русия белән баланслы мөнәсәбәтләр урнаштырган Моди, айрыша соңгы елларда Кытай һәм Пакистанны максат итеп алып, иленең хәрби чыгымнарын сизелерлек арттыруы белән игътибарны җәлеп итә. 2008 елның 12 майында Кытайда яңа 1000 еллыкның иң көчле җир тетрәүе булды. Илнең Сычуан провинциясында күзәтелгән 7,8 балл зурлыгындагы җир тетрәү Кытайдан тыш Таиланд, Камбоджа һәм Вьетнамда да сизелде. Зилзиләдә меңләгән бина җимерелде, 87 меңнән артык кеше һәлак булды, 375 мең кеше яраланды. Җир тетрәүдә якынча 19 чакрым тирәнлектәге 242 километрдан озын кырынты сызыгы тулысынча җимерелүе белдерелде. Ике мең 2006 елның 12 майында Бразилиянең Сан-Паулу шәһәрендә иминлек көчләре белән наркотик картельләре арасында башланып киткән урам бәрелешләре якынча бер атна дәвам итә. Бәрелеш наркотик картеленең 700 агзасын саклау чаралары бик көчле булган төрмәгә күчерелүенә киртә кую өчен банда агзаларының полициягә һөҗүм итүе белән башлана. 18 май көнне армия катнашында банда агзалары тәэсирсез хәлгә китерелә. Бәрелешләр нәтиҗәсендә 190 кеше һәлак була. Түрк театры һәм киносының иң мөһим хатын-кыз сәнгатьчеләреннән берсе булган Айтан Gökçer 2024 елның 14 майында 84 яшендә вафат булды. 7 күҗалы Хөрмүз, ягъни 7 ирле Хөрмүз музыкаль театрындагы Хөрмүз образы белән хәтерләрдә калган Gökçer 1988 елда дәүләт сәнгатьчесе исеменә лаек булган иде. Мен еллыкның беренче ширеге. Мактарам таңышар, Түркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән
3 тапкыр w.trtdinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.